Чираттагы котлау хатын без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Усманова Дания Шагитовна каршылый. Матур гомер бәйрәме белән аны апасы Гөлнара, тормыш иптәше Илдар, кызлары Диана, шул теләкләргә әнисе Халидә, әтисе Шахид, әбиләре Гөлемсылу, Мәрьям һәм барча туганнары да бик теләп кушылалар. Яраткан сеңелемнең матур туган көнен без ел сайын олы бәйрәм итеп каршылыйбыз. Чөнки без аны дөньяга туганда да нык көтеп алдык. Беренче көненнән үк без аны бик яратып, кулыбыздан төшерми үстердек. Вакыт узып, ул үзе дә әни булырга өлгерде. Кадерле кешебез безнең. Син бик йомшак һәм ачык күңелле кеше. Гомере буе ул минем сеңелем генә түгел, якын дустым, сердәшем дә. Әле яры килгәнсең дөньяга мине бәхетле итәргә дим. Якыныбыз, сиңа ихлас йөрәктән саулык, исәнлек телибез. Балаларыңны үстереп, мәхәббәттә, сөеп яшә. Алда сине бер нинди дә кайгы сагышлар көтмәсен. Киресенчә, һәрбер таңың бары бәхет, шатлыкка уралсын. Туган көнгә диеп әле бик күп җырлар язалар. Ел сайын бар кешеләр бәйрәм каршы алалар. Синең дә ул килеп җитте күркәм туган көннәрең. Имин уссын, матур уссын алдагы гомерләрең. Алтаңнарың сызылып атсын, сандугачлар сайрасын. Якын дуслар гомер буе гел янәшәңдә барсын. Авыр чакта онытма син, без барлыгын кадерлем. Җаныбызны өзеп бирер хәзер сиңа сеңелем. Котлы булсын һәм мөбарәк туган көнең Дания. Синең алда бүген галәм, тулайым башын ия. Кадерле Дания Шагитовна, туган көн бәйрәмегез белән без дә ихластан котлыйбыз һәм бүләккә сезгә матур җыр юллыйбыз. Илемне вокзалдан каршы аласы бар минем. Балалар белән әзрәк утырып тора әле. Яшы? Ялларның атында, ят юллар чатында, мин ялгыз юксынам нишләргә? Әткәем боегып, әнкәем яшь кыеп, керәләр ешкына төшләргә. Яшьлеккә кайтырга юл бармы? Яксакта утучак, кайтмыйдыр балачак. Яшьлеккә кайтырга юл